Бисмиллахи рахмани рахим. Вассалату вассаламу аля расулиллахи ва алейхи вассалам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бүген безнең примерный ученик юк әле, что-то кайсы микән ул? Йөрәккә китте, йөрәккә. А, Айнур. Йөрәккә китте. Алайса кем була инде бүген примерный ученик? Анварга. Ну, күрсәтер берәү үзен. Ярар. Без үтәбез лә илаһа иллаллаһ дигән сүзнең шартларын. Нәрсә ул лә илаһа иллаллаһ? Беләсеңме нәрсә ул лә илаһа иллаллаһ? Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк. Илаһка нәрсә керә? Нәрсәгә табыналар? Ягъни нәрсәгә табыналар? Аллаһтан башка табыналар тагын Гайсә пәйгамбәргә. Идолларга табыналар, име? Буддага табыналар. Сыерга да табыналар. Тагын кемгә табыналар? Иконаларга табыналар, да. Без әйтәбез юк, лә дип әйтәбез, юк. Илаха, аңар табынмыйбыз. Иллә, кроме, мәгәр кемгә? Кемнән башка? Аллаһка гына. Ягъни Аллаһтан башка бүтән илаһлар кемгә табыналар, алар бөтенесе ялган. Аны алар на самом деле не существует. Ул кеше уйлап чыгарган әйбер. Ул булаша алмый кешегә. Мәсәлән, идолларга табыналар, сынымнарга, сурәткә табыналар. Кеше уже үзе шусы шуны ясады и шуннан үзе дога сорый. Менә карый кеше аны ясады, и аннан дога сорый. Ничек ул акылга сыймый торган әйбер. Без кемгә мөрәҗәгать итәбез, кемнән дога сорыйбыз, кемнән ярдәм сорыйбыз? Кем безне бар кылды? Ул кем? Аллаһ. Кем кояшны, айны бар кылды? Кем бөтен дөньяны бар кылды? Аллаһка табына. Менә шуның белән без әйтәбез, юк, дип әйтәбез, иллә дә мәгәр без Аллаһка гына табынабыз, бүтән беркемгә табынмыйбыз. Юл ла илаха иллаллаһ өчкә бүленә. Әйтик, рубубия дигән Аллаһ Тәгалә безнең Раббыбыз. Раббыбызга нәрсә монда керә? Бар итүче, бар итү. То есть Аллаһ Тәгалә бөтен әйберне бар кылды. Икенчесе терелтүче, терелтә Аллаһ Тәгалә. Үтерүче, контрольдә тотучы, контрольдә тотучы, ризыкландыручы, ризык бирүче, бар анда тагын һәм башка. Улюхиягә нәрсә керә? Улюхиягә керә гыйбадәт. То есть, менә монда Раббыбыз дип без без таныйбыз. Христианнар да шунда бердә, безнең белән бергә. Яһүдләр дә безнең белән бергә. То есть, алар да әйтәләр, Бог все создал дип әйтәләр инде. Ул да ул үтерә, ул да терелтүче, ул да контрольдә тотучы, ул да ризык бирүче Бог дип әйтәләр. Но проблема менә монда, гыйбадәттә, табынуда. Без табынабыз Аллаһка гына. Христианнар Аллаһ белән рәттән табыналар тагын Иисуска. То есть Иисусны, Гайсә пәйгамбәрне Аллаһ белән тиңдәш куйганнар. Аңлыйсызмы? Сез әйтегез, анасагыз, аның дип әйтегез, анамаса, анамын дип әйтегез. Теге монда теге дәрес кебек үтә инде, теге беседа кебек булсын безнең дәресебез иншалла. А то аңламыйм, сез аңлыйсызмы, юкмы? Потому что бу терминнар, ислам дин терминнары җиңел әйбер түгел. Кемгәдер вообще ул яңа әйбер. Аңлап бетерми бу әйберләр. И минем өстемдә тырышырга кирәк шушы әйберне сезгә аңлатырга инде. Так. Улюхида гыйбадәттә без аерылабыз. Без только Аллаһка гына табынабыз, ә алар башкага табыналар тагын. Менә именно проблема да шушында, гыйбадәттә. Гыйбадәт кылырга ярамый, беркемгә дә Аллаһка гына ярый. Потому что беркемдә дә безгә ризык бирми Аллаһтан башка. Безне терелтүче Аллаһ кына, ризык бирүче Аллаһ кына, үтерүче Аллаһ кына, бөтен нигъмәт Аллаһның әле кулында. Шуның өчен без обязаны Аллаһка гына табынырга, бүтән беркемгә түгел. Аннары исем сыйфат, Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатлары бар, 99. 99 исем сыйфаты. Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатларын бер кемгә бирергә ярамый. Мәсәлән, Аллаһ дигән исеме бар. Аллаһ дигән исеме бер кемгә бирергә ярамый. Мәсәлән, Ар-Рахман дигән исеме бар. Ар-Рахман ничек тәрҗемә ителә? Шәфкатьле. Ар-Рахим рахимле. То есть Аллаһ Тәгалә иң шәфкатьле зат. Иң рахимле зат. Аннан да шәфкатьлерәк юк, аннан да рахимлерәк зат юк. Ну, менә мәсәлән, пример китерәм сезгә. Берәр кеше безгә начарлык эшләде икән. Ну, түздек. Икенче тапкыр эшләде, түздек. Өченче тапкыр эшләдек, еще можно түзәргә. Но 10 тапкыр эшләсә, 50 тапкыр эшләсә, уже түзә алмыйбыз. Уже түзә алмыйбыз аңар. Кешенең кеше шундый э, сабырсыз. Или дә мәгәр Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху башка может быть еще. Моны Аллаһ Тәгалә кешене гомер буе түзә гөнаһ кылган. Ахырында тәүбә итә дә, Аллаһтан гафу сорый да, все, бөтен гөнаһасын кичерә. Менә Аллаһ Тәгалә иң шәфкатьле, иң рәхимле зат, шуннан да белеп була. Менә кеше гомер буе нинди генә гөнаһ кылмасын. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә. Кыямәт көндә бер кешене алып килерләр ди. Тау, тау кебек гөнаһлар булыр ди. Ул уже теге башын аска төшерер, теге уже все, ул уйлар уже все, я пропал ди мине. Моны Аллаһ Тәгалә моны тамакка җәһәннәмгә кертер дип уйлый инде бу. Аллаһ Тәгалә моны сорар. Синнән берәр ни изгелеге бармы соң дип. Ул карар, карар, бер кайда таба алмас изгелек. И кемдер әйтер, Аллаһ Тәгалә әйтер, или фәрештәләр әйтер, истә түгел. Зато бездә бар дип, Аллаһ Тәгалә әйтер инде. Менә Аллаһ Тәгалә әйтер, зато бездә бар дип. Теге сораптар нәрсә, нинди минем изгелеге бар микән дип инде. Бер кыягаз алып килерләр, шушы кыягазда ла илаһ иллаллаһ язылган. Күрәсең, ихлас күңел белән ул ла илаһ иллаллаһны әйткән булган дөньяда булганда. Чын күңелдән инде. Аны записать иткәннәр инде, язганнар. Кыямәт көне аны алып килерләр. И теге кеше, э, теге кеше э, сорар, а что это по отношению с моими грехами дип әйтер. Куярлар үлчәүгә аның гөнаһларын тау-тау кебек. Икенче якка куярлар ла илаһ иллаллаһны. И шушы ла илаһ иллаллаһ басар дигән шушы гөнаһларны чертыр даже дип килә. Менә кем дә кем тузан бөртеге булса да ихлас күңелдән ла илаһ иллаллаһ бар икән, ул оҗмахка керә иншалла. Но проблема шунда, Нинди рәвештә керә ул? Если аның гөнаһлары күп икән, ул может тамакка кереп янырга, гөнаһлары беткәч, Аллаһ аны оҗмахка кертә, иншалла. Но Аллаһ сакласын, тамакка керә, даже бер секундта да янырга анда, чөнки анда булган температура 70 мәртәбә эссегрәк бу дөньядагы утка караганда. Менә Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатлары бар, аның исем, исем сыйфатлары аңа хас. Аллаһ Тәгалә яшерен нәрсәләрне белүче, киләчәкне белүче. Әгәр дә без берәй күрәзәчегәме, сихерчегәме әйтәбез, ул белә дип киләчәкне, без шушы күрәзәчене Аллаһ белән тиңләгән булабыз. Бу була ширк, Аллаһка иң зур гөнаһ кылган булабыз. Киләчәкне Аллаһ кына мин беләм ди. Коръәндә аят бар. Яңгыр кайчан ява, Аллаһ кына белә ди. Ана карында кем? Аллаһ кына белә ди. Иртәгә нәрсә булачагын Аллаһ кына белә ди. И кем үлгәннән соң кая керә, кая бара, Аллаһ кына белә, беркем белми. Шуның өчен кем дә кем әйтә икән, киләчәкне аңа ышанырга ярамый. Потому что ул ширк кыла. Менә тагын бер кабатлыйм, Аллаһ Тәгаләнең то есть без лә итә лә илаһ иллаллаһ дип әйтәбез, име? Аллаһтан башка юк беркемдә дә, беркемгә табынмыйсыз Аллаһка гына. И бу без аны таныйбыз рубубияда. Аллаһ Тәгалә бөтен әйберне бар кылды. То есть кояшны аерым аны Аллаһ юк. Э, мәсәлән, айныкы аерым юк. Күкләрнеке аерым юк. Бөтенесе бергә бар кылды бер генә Аллаһ. Теге өйрәтәләр бит әле теге э, университетларда анда культурология дигән шундый фән бар. Бог солнца дигән, бог луны дигән, еще бог какой-то. Бер ни бог солнца, бог луны аерым юк. Бер Аллаһ кына кояшны бар кылды. Бер Аллаһ кына җирне бар кылды. Бер Аллаһ кына безне бар кылды. Бүтән аны тиңе юк монда. Һәм гыйбадәттә, улюхиядә без Аллаһ Тәгаләнең үзенә генә табынабыз, бүтән беркемгә табынмыйбыз. И шулай ук исем сыйфатларында да Аллаһ Тәгаләгә хас, аңар гына хас. Аллаһ Тәгалә иң шәфкатьле, иң рәхимле, һәр нәрсәне күрүче Аллаһ, һәр нәрсәне белүче Аллаһ, бөтен нәрсәне контрольдә тотучы Аллаһ. Менә Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатлары бар 99. Хәзер без кайтабыз Лә илаһа иллаллаһка. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, Лә илаһа иллаллаһ иҗмахның ачкычы ди. Бер галимнән сораганнар, элекке заманда яшәгән. Лә илаһа иллаллаһ бит иҗмахның ачкычы, ие дип әйткән. Аны ул әйткән, карагыз ди, ачкычка ди, аның бит тешләре бар ди, тешчекләре бар ди. Тешләре генә туры килсә генә ди, йозак ачыла ди. Туры килмәсә, йозак ачылмый ди. Шулай ук лә илаһа иллаллаһ иҗмахның ачкычы, но аның тешләре бар. Аны ачарга кирәк, шушы тешләре туры килергә кирәк. Ә нәрсә ул? Аның җиде шарты бар. Берсе генә туры килмәсә, уже ачкычы туры килми. Иҗмахка керәсебез килә икән, шушы җиде шартны үтәргә кирәк. Беренчесе гыйлем. То есть беренчесен гел гыйлем килә, любой җирдә, даже дөньяви әйбердә дә. 10 ел 10 ел мәктәптә, 11 ел мәктәптә укыйлар. 4 ел университетта укыйлар, анда гына эшкә керәләр, мәсәлән. Беренче гыйлем килә, беренче теория килә, аннары практика килә. Наоборот түгел. Беренче гыйлем. Шуның өчен без беренче дини гыйлем ал аларга тиеш Коръәннән һәм Пәйгамбәр саллаллаху сүзләреннән. Гыйлем шуннан алына, дини гыйлем шуннан алына. Фәлән кеше, фәлән кеше әйтте дигән сүз түгел. Если фәлән кеше, фәлән кеше әйтте икән, ул дәлил китерергә тиеш. Аллаһ әйтте, Пәйгамбәр саллаллаху әйтте дигән. Или фәлән абыстай әйтте түгел. Фәлән абыстай әйтә икән, ул дәлил китерергә тиеш. Аллаһ әйтте, Пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Мәсәлән, шундый кагыйдә бар. Дин буенча все разрешено, иллә дә мәгәр на запрет килә дәлил. То есть доказательство буларак что ул запрещено. Мәсәлән, нәрсә запрещено? Аракы запрещено. Аңа дәлил килә инде. Нәрсә запрещено? Гайбәт, потому что аңа Коръәндә дәлил килә. Тагы нәрсә запрещено? Отыш уеннар запрещено, потому что аңа дәлил килә. Но мәсәлән, менә болай куй, куйсаң, сине әниң үлә дигән сүз, моңа уже дәлил юк. Бу уже кто-то придумал инде. Бу уже ислам дине түгел. Бу уже хурафатлар кемдер, каяндыр кергән инде ул мәсәлән. Кара пси үтте икән, син куркасың үтәргә. Аллаһ Тәгалә кара пси турында бер кайда әйтмәде. Аның Коръәндә дә килми, хәдистә дә килми ул буенча. Бу все кешеләр выдумать итте. То есть дин тормышны җиңеләйтә. Ә дин буенча яшәмәсә, тормыш авырайып, авырайып китә. Моңа дәлил Коръәндә килә. Э, Коръәндә килә Муса пәйгамбәрнең кыйссасы. Муса пәйгамбәр вакытында бер кешене үтерәләр. И куркалар, то есть бер мәетне табалар инде. Бер кешене үтергән булганнар инде. И куркалар, хәзер Аллаһ Тәгаләдән газап килер ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә аларга мөгъҗизалар күрсәткән булар, Аллаһтан курк, курк, алар курыкканнар ул вакытта. И сораштыра башлар, кем моны үтерде дигәндә, никто не признается инде. Килделәр Муса пәйгамбәргә. Муса пәйгамбәр Аллаһ Тәгалә белән связьгә кереп, Аллаһ Тәгалә моңа әйтә, сыер чалырга ди. И тегеләрнең кирелекләре уянды. То есть Аллаһтан әмер килде сыер чалырга. Ә тегеләрнең кире, юк, теге нинди сыер, то есть они начали вопросы задавать, нинди сыер, то есть нинди сыер дигәндә кирелектән сораулар бирә башлады. Кирелектән сораулар бирә башлагач, Аллаһ та авырайта, авырайта башлады. Менә шулай шундый-шундый сыер ди. Ә нинди шундый-шундый сыер? Тагын шундый-шундый сыер. Ә нинди мондый-мондый ди минеке, ә мин истә түгел, ничек анда аятта килә. И в конце концов ул дөньяда бер генә сыер икән. Андый сыер. Кичкә чак андый сыерын таптылар. Хуҗага килделәр, бир безгә бу сыерны. Или сот дип әйтәләр. Ә теге хуҗаның бу керә бит инде, то что бу сыер дөньяда берәү генә. На этом надо выручку ясарга. То есть бу моның белән бик күп байга байга була дип, ул уже теге нәфес моны уянды инде. Давай сыерны үлчибез, күпме вес, шул хәтле миңа алтын китерегез. Ярты тонна буламы, ничә сыерның? 600 кило буламы, 700 кило буламы? Ярты тонна. Ну, давай, о, ярты тонна алабыз. Әгәр дә безнең авылга әйтсә ярты тонна мәсәлән, алтын таба алабызмы? Таба алмыйбыз. Вот алар көчкә чак, көчкә чак. Әҗәтләргә кереп бетеп тапканнар, акча биргәннәр, чалганнар. Чалгач, Аллаһ Тәгалә әйтә, аларның уже, то есть төшкөн, ничек дип атала инде ул теге, күңеленең рәхәте юк. Әйе, все. Әҗәт кайтарга кирәк. Сыер чалынды, нинди файда бар моның инде? И Рамил хәзрәт Юнус моңар пример китерә инде шушы шуңа шушаңар мисал итеп. Менә шушы сыер мисалында китерә. Просто сыер ал да чал инде, просто любой сыерны ал да чал, авыр түгел бит инде. Халык җыелышып чала ала бит инде, кыйбат тормый. Но кирелкләре уянды. А монда Аллаһ Тәгалә әйтә, ну, намаз, намаз укы инде, намаз. Авыр түгел бит инде. Бер намаз 5 минут. 5 25 минут озак түгел бит инде укырга. Менә кеше килененә Әйтә, нишләп укымыйсың, вакытым юк. Ну давай сиңа алайса 25 сәгать бирәбез сутка, 24 сәгать җитмәсә сиңа. Ул шушы бер сәгатьне Аллаһка бирсен, бир, дим инде. Анысы да ул дөньяга бирәчәк, Аллаһка бирмәячәк. Потому что вакыт аңа саран. И шушы Рамил хәзрәт Юнусов вагасы да мисал китерә. Күршемдә ди бер малай бар ди, то есть бер беренче класста укый торган инде. Казанда. Аның атасы ди иртә белән уятып 6 сәгатьтә алып бара Ледовый дворецка хоккей уйнаттыра ди. Аннары алып бара мәктәпкә. 6 сәгатьтә баланы уятып була икән бит ди, 7 яшьлек баланы. Менә уята бит ди. Ә без үзебезнең балаларны 7 яшьлек баланы уятырга кызганабыз. Намаз укырга йокласын, йокласын әле дип әйтәбез ди. Аннары ярар инде ул ди, Петербургка бара, Мәскәүгә бара, уйный инде ул ди. Аның теге медальләр ала, беренче урыннар ала. Аның теге бүлмәсенә керсәң, монда медаль, тегендә медаль, тегендә грамота, молодец инде, аны мактыйлар инде, күтәрәләр. Да, спорт ул бик яхшы, начар әйбер түгел. Ул физик яктан көч бирә. Но бар безнең бит әле җан. Җанга ризык юк. Җанга ризык бит намаз. Яра үсә инде ул 20-22 яшь тула моңар. Яра су, какая гарантия була ди, что ул наркоман булып китмәс ди. Наркоман булып киткәч, ничә миллион акча кирәк, чтобы шушы наркоманияне аны чыгарырга ди. Ә бит Аллаһ Тәгалә сорады, җиңел генә ди, намаз гына укы ди, 5 минут иртәнге намаз. Өйлә намаз анда тоже берничә минут инде. И все. Аңар миллионнар кирәк тора, аннары ул наркоман булмый, потому что Аллаһ белән сөйләшә, Аллаһтан курка. Ул белә то, что теге дөньяда җавап бирәсе була. Ә монда аны җаны буш. И шулай хәзрәт сөйли, авылга кайткач ди, бер Көрәшчене очраттым, ди. Батыр булган инде ул. Исерек дип әйтәйем. Эчкән бу. Гел эчеп йөри инде. Мин аннан сорыйм, нәрсә булды сиңа, син бит батыр бит. Ул әйтә, мин ди, кешеләрне җиңә алдым ди, ә менә шушы шешәне җиңә алмадым ди. Ул мине җиңде дип әйтә ди. Ничек, ни өчен сәбәпле? Чөнки ул физик яктан көчле, ул заниматься иткән, ә рухи яктан көчсез. Намаз юк, ураза юк. Ураза, намаз ул рухи яктан безгә көч бирә. Так. Гыйлем дип әйтәбез, ышану. Лә илаха иллаллах дип әйтте икән, без аны ышанып әйтәбез. Ышанып. Теге никахта әйттерәбез, лә илаха иллаллах дип әйт. Әйтә ул, ышанып әйтәме, аны юкмы? Аны Аллаһ кына белә инде. Ә аны ышанып әйтергә кирәк. Син чын күңелеңнән Аллаһ Тәгалә бар дип ышанырга тиеш аңар. Йөрәк белән кабул итү. Йөрәк белән кабул итү моның капма каршысы нифак дип атала, монафиклык, монафиклык икейөзлелек. Әгәр дә ул тел белән әйтте, то есть тел белән, но йөрәк белән кабул итмәде. Ул получается икейөзле, монафик килеп чыга инде. То есть ул монафик кем ул икейөзле. Тышкы яктан күрсәтә ул то, что ул мусульман, эчтә ышанмады. Намаз укый, но кеше янында мактаныр өчен укый ул. Аллаһ каршында түгел, аның ихласлыгы юк. Бу тоже куркыныч әйбер. И поэтому йөрәк белән кабул итәбез. Дүртенчесе, менә монда безнең проблема килеп чыга буйсыну. Если син Аллаһка ышандың икән, лә илаһа иллаллаһ әйттең икән, син должен это доказать. Ә доказать итәргә тиеш Аллаһка буйсынып, нәрсә белән? Намаз, ураза. Җиңел ул бит, мәсәлән, ураза тоту, син доказываешь, что син Аллаһка ышандың. Ул бит 30 көн иртә белән кичкә хәтле ашамыйча, эчмичә йөрисең. Ул бит җиңел түгел. Кемдер ашап йөри, син дә ашыйсың килә, син дә эчәсең килә, но син ашамыйсың. Потому что синең иманың бар, син доказываешь, что син Аллаһка ышандың. Это доказательство ураза тоту, что син Аллаһка ышандың. Намаз укыйсың син биш тапкыр көненә. Это доказательство, что син Аллаһка ышандың. Вот ты должен аны доказывать синең гамәлләрдә. Тугрылык күрсәтү шушы ла илаһ иллаллаһка. Ихласлык. Ихласлыкның капма каршысы ул була ширк кылу, ул була рия, показуха. То есть Мәсәлән, любой изге гамәл кылынырга тиеш Аллаһ ризалыгы өчен. Но монда шайтанның вәсвәсәсе белән кылынырга мөмкин кеше ризалыгы өчен. Ул бик э, керергә мөмкин. Э, даже галимнар әйтәләр, иң авыры ди, ул ихласлыкны саклау ди, иң авыр. Галимнар әйтә бу. Ул җиңел әйбер түгел. Җиңел әйбер түгел. Ни өчен? Чөнки һәр гамәл алдыннан галимнар әйтәләр, нужно ният кылырга Аллаһ ризалыгы өчен. Менә һәр гамәл алдыннан. Син садака бирәсең, рас сине кешеләр күрде. И син эшкә э, рия керә башлады, то есть показуха, менә син телисең, чтобы сине мактасыннар дип. Менә монда уже сиңа үз-үзеңә эштә тормоз куярга тиеш. Син кем өчен моны бирәсең? Аллаһ ризалыгы өчен, кеше өчен түгел. Кеше мактасын өчен түгел. Мәчет саласыңмы, ер или юл саласыңмы, садака бирәсеңме, ифтар үткәрәсеңме, кеше өчен түгел, Аллаһ ризалыгы өчен. Тукта әле, кешеләр үткәрә, мин дә үткәрим әле түгел, ә Аллаһ ризалыгы өчен ифтар үткәрәсең. Только Аллаһ. Аллаһ ризалыгы өчен дигән сүз Аллаһ Тәгаләдән савапны өмет итеп. Кешедән түгел. Мәсәлән, син берәр кешегә ярдәм иттең икән. Аллаһ ризалыгы өчен. Но на самом деле Аллаһ ризалыгы өченме? Или син аннан берәр нинди ярдәм телисеңме? Юк, син должен аннан ярдәм теләмәскә, син Аллаһтан гына савапны телисең. Менә бу ихлас. Мәхәббәт. Мәсәлән, э, кайбер хәзрәтләр шуны мисал китерә. Теге егет белән кыз йөргәндә ди, егет доказывай итә үзенең яратканын аңар нәрсә белән? Чәчәкләр бирә, мәсәлән, индеме? Бүләкләр бирә. Ресторанга алып бара. Ягъни доказывает үзенең мәхәббәтен. Ә без дә Аллаһ Тәгаләгә үзебезнең мәхәббәтен должны доказывать намаз белән, ураза белән. Да, без э, теге ашарга яратабыз, эчәргә яратабыз. Но Аллаһ әйтте, ашама, эчмә ди менә Рамазанда. Кайсысын син яратасың күбрәк? Ашау эчүнеме или Аллаһнымы? И син выбирай соң Аллаһны. Син докажешь, что син Аллаһны яратасың менә шушында. Намаз вакыты килеп җитте. Азан әйттеләр, өйлә намазы. И син тегендә бәрәңге чүплисең, мәсәлән. Юк, син эшне күбрәк яратасыңмы или Аллаһнымы? Син туктыйсың. Раз 5-10 минут тәһарәт алдың, намаз укыдың, кире эшкә дәвам итәсең. Имеется в виду синең приоритет шушы вакытта Аллаһмы или эшме? Менә син должен доказывать, что син Аллаһны яратасың. Менә шушы җиде әйбер туры килсә, оҗмахның ише ачыла, үлгәннән соң Аллаһ Тәгалә безне кыямәт көнендә оҗмахка кертә иншалла. И поэтому җәннәт оҗмах бер хәзрәт әйтмешли, товар очень дорогой ди. Без машина сатып алырга менә 2 миллион машина хәзер тора инде, мисал әйтә алабыз. Тольяттида машина чыга 2 миллион дип әйтәбез. Или китайский машина 2 миллион, мәсәлән. 2 миллионны күпме эшләргә кирәк? Күпме эшләр? Хәзер инде эшләмиләр, кредит алар да түлиләр ничә ел. Дигән генә име? Считай, получается, үзеңә дә машина алдың, банкирга да машина алып бирдең инде. Машина алыр өчен күпме тырышырга кирәк, машина. Ә бу оҗмах түгел бит әле. Йорт салыр өчен син 10 ел саласың, 20 ел саласың, 30 ел салып бетереп булмый кайбер кешеләр. Как говорится, стройка она э, не э, этот, только приостанавливается, туктамый. Только бер бераз гына туктап җибәрә дигән. Постоянно кеше гомер буе стройка, стройка, стройка инде. Какой-то йортны гына инде. Дөньяви йорт. Ә оҗмахтагы йортның бәясе күпме микән, беләсезме? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, анда стеналар ди, кирпичләр алтыннан ди. Менә бу бина алтыннан булса, күпме бәя булыр микән? Ә бу мондый гына бина түгел анда оҗмахта. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, Оҗмахта иң түбән кешегә, который иң түбән кеше түгел, иң түбән дәрәҗәгә кем керә икән, оҗмахның име, аңа шундый йорт бирелер дигән. За 2000 лет не сможешь его обойти дип килә. 2000 ел үтә алмыйсың шушы йортыңны, Аллаһ та шундый йорт бирер. Стеналар алтын булыр дип килә. Штукатуркасы миск. Миск ул теге одеколонның, духиның самый теге гуш була инде ул. Кемдер әйтә, нәрсә безгә шундый йорт дигәндә, ну, оҗмахка кергәч, Аллаһка әйтерсең, миңа мондый йорт кирәк түгел дип. Әле кер, әле керәсе бар бит әле анда. Әле оҗмахка юллар бар. Үти торган юллар бар, җиңел юл түгел. Дөньяны үтәсе бар әле, дөньяда биш вакыт намаз укып, ураза тотып, әле син нинди дәрәҗәдә үләсең әле. Әле бәла-казалар килә кешеләргә. Бәла-казаларга каршы кеше эндәшәме, юкмы? Чөнки бөтен әйбер Аллаһтан тора. Авырлыклар Аллаһтан килә, җиңеллектән Аллаһтан килә. И син авырлыклар килгән вакытта Аллаһ Тәгалә каршы эндәшәсең икән, син сынауны үтмәгән буласың. Син сынауны үтмәгән буласың. Кабердә, кабергә кергәч, ике фәрештә килеп имтихан алалар. Мункар белән Накир дигән. То есть ЕГЭ менә шунда була инде ул ЕГЭ. Бу дөньяда ЕГЭ это чепуха әле, теге мәктәптәге. Менә тегендә кабергә кергәч, фәрештәләр каршында Раббың кем, динең нинди, пәйгамбәрең кем дип өч сорау бирәләр. Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи әйтте. Тиз генә ятлап кына булмый аны. Теге шпаргалка тыгып кына булмый аны. Теге имеш теге гомер буе эчеп йөрде дә шпаргалка укыды да иҗмакка кереп китте шуның белән инде. Ничек инде син, получается, син Аллаһ Тәгаләне гаеплисең гаделсезлектә. Син тырышасың, гомер буе Аллаһка табынасың, ә бу гомер буе эчте дә и иҗмакка кереп китте. Такое не может быть. Аллаһ Тәгаләнең исем бар сыйфаты иң гаделле. Иң гаделле. До самых мельчайших частиц. Без Аллаһ Тәгаләдән куркабыз дигән сүз, Аллаһ Тәгаләнең гаделлегеннән курку дигән. Мәсәлән, утырдың әни белән бер галим үзенең анасы белән утырырга курыккан икән ашарга. Галим, ана сораганда, нишләп син әни белән ашарга утырырга куркасың? Ул әйткән икән, менә бу мин ризыкны капканда, ди, әнием рәнҗер, ди. Кызыгыр, ди, шул шушы ризыкка, рәнҗер, ди, шушы ризыкка, ди. Мин шуннан куркам, ди. Ни өчен? Потому что ул галим. Ул белгә белә то, что до самых мельчайших частиц алар каршында җавап бирәсе була. Әнине, әнигә каршы сүз эндәшкән булганбыз бит инде. Гомер тормыш теләсәң, ул әллә әллә нәрсәләр килеп чыга бит тормышта. Ачуын да чыгарга мөмкин, эндәшәргә дә мөмкин аңа каршы. И вот за это придется отвечать даже за даже самый мельчайший частиц бит. Аллаһ та иң гаделле бит. И поэтому дөньяда булганда һәр кешедән гафу сорап йөрергә кирәк. Особенно әти-әнидән. Әти-әнидән. Ул, тем более, өлкән яшькә җиткәч, ул бик теге күңеле бик нечкә була әти-әнинең инде. Так, менә безнең вакытыбыз. Ул вакыт уже, да? Субханикалла бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Шуның белән тәмамлыйбыз, иншалла. Нче, 13.